все загадайте желание, вы должны это все задуть, чтобы оно исполнилось. Зейдәге маскировка шелтәре уру цехы эшли башлаганга 2 ел тулды. Бу алар өчен зур бәйрәм. 2 ел дәвамында волонтерлар 4500 маскировка шелтәре урып хәрбиләргә җибәргәннәр. Араларында хәтта эш башланган көннән бирле уручылары да бар. Хәзер алар барысы тату бер гаилә кебек. Һәр вакыт киләбез, аңлап уже ныгытып кирәген аңлап. Менә шуны җиткерәсе килә бар халыкка дагын. Барыбызга дагын дөрес уйларга, что без кирәк эшне эшлибез икәнне. Өйдә кашып кына диванда жатып кына бит булмый дип әйттеләр инде сугышны җиңеп. Январь ayında 2 yıl була, тоже менә йөри башлаганга. Йөрәк ашкынып тора, киләсе килеп, җегетләргә булышасы килә, безнең балалар бит анда. Без булышмасак, кем булыша аларга? 2 ел дәвамында волонтерлар ярдәме белән маскировка шелтәре генә түгел, 200 химера костюмы, нашлепниклар, 7-8 меңләп тепловизорга каршы одеяллар, 10 меңнән артык эчке киемнәр, 10 мең банкалы коткаручы мазе, меңләгән окоп шәмнәре һәм башка бик күп әйберләр махсус хәрби операция зонасына озатыла. За эти 2 года настолько сильно сплелись, настолько мы сдружились, что мы вот эти 2 года для нас как вот, наш родной праздник. Не то что праздник, а день семьи нашей. 2 ел элек халыктан тукмалар җыеп, аны кирәкле төсләргә буяп башланган эш бүген сыйфатлы материал белән профессиональ дәрәҗәдә башкарыла. Зәй апалары үргән маскировка шелтәрләрен егетләр үзләре дә мактый. Ә 3 сәгать эчендә бер шелтәр үрүләре бары мактауга лаек. Беренче смена 7 тулганчы килә. 11 яртыга кадәр шулай, аннары 2нче смена килә. Менә бүген менә шушыны бетерәбез уже менә. Иртә белән килгән, әл башладык кына. Килергә җай, өйдә качаганда килергә җай да булмыймы? Я сәламәтлек әзрәк шунда каушап киткән була, я эш күп була. Барыбер калдырабыз шунда килмәсәң, как будто эшкә йөргән чагында бит инде калдырмый торган яшь чагында. Шуның кебек тоела. Юбилей көнендә волонтерлар хөрмәтенә рәхмәт сүзләре, изгетлекләр күп яңгырады. Зәйдә шул исәптән авылларда 26 маскировка шелтәре үрү пункты эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Таңнан кичкә кадәр булышырга килүчеләр күп. Тик барыбер эшче куллар кирәк. Илдәге вазгыятькә битараф булмаучыларны биредә көтеп калалар. Утром основная масса, вечером те, кто работает днем на своих работах, а днем вот в цехе практически народу нету. Людей очень сильно не хватает. Мы прям приглашаем и призываем людей приходить нам помогать, потому что сетей нужно очень много. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.